Сәлем, дуслар! Сәлем. Бүген бездә кунакта балалар хоры мәктәбе укучылары. Сәлем, дуслар! Алар әле бик күп конкурсларның җиңүчеләре. Хәйрия концертларында катнашучылар. Бик актив һәм талантлы музыкантлар. Кашыклардан тыш, алар әле домбырада да уйныйлар. Тыңлыйбыз!
Бик шәп булды бу. Шул минем дә хәзер кашыкларда уйнарга өйрәнәсе килеп киттем. Минем дә. Дуслар, бүген бездә кунакта балалар хоры мәктәбе укучылары иде. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.